Эфирда Татарстан яңалыклары дәвам итәбез. Экологик проблема һәм аның белән көрәшү. Бу мәсьәләгә ачыклык кертер өчен студиябезгә район-ара табигатьне саклау прокуроры Илсур Гыйльметдиновны чакырдык. Актуаль әңгәмә сәхифәсен журналист Миңназым Сәфәров җиткерер. Хәерле көн, Илсур әфәнде. Хәерле көн. Җәй белән бергә көтмәгәндә диярлек тагын бер шул проблемага килеп бастыгымы? Сулыклар чәчәк ата башлады. Менә әле генә хәбәр килеп ишетте. Булак чәчәк аткан икән, Казансу чәчәк аткан икән, Идел турында хәбәр юк әлегә. Менә сез табигатьне саклау өлкәсендә озак еллар эшләгән кеше буларак әйтегез әле. Сулыкларыбыз, һаваларыбыз моннан 10 елга булганы белән пычрана төштеме, әллә киресенчә чистара төштеме? Сулыкларга килгәндә, кызганычка каршы елдан ел чистара бара дип әйтмәс идем. Бер рәвештә тора. Шул 5-6 ел эчендә хәзер туктата алдык. Хәзер пычранмый. Ләкин шулай да менә бу чәчәк ату үзе бер күренеш, суның чиста булмаган күрсәтә. Чөнки су чәчәк атуның төп сәбәбе бу фосфатлар, азот. Шуңа күрә менә Кеше кулы белән кертелгән пычрак дигән сүз түгелме? Әйе, бу савыт-саба юа торган матдәләрнең шулар белән иләгә дә. Менә быел инде бигрәк тә иртә атуы шул температураның югары тору белән бәйле. Хәзерге вакытта экология буенча бик күп законнар, бик күп кагыйдәләр үзгәрә. Шул вакытта, элекке вакытта һәрбер предприятие су чистарту җайланмалары да, һава үлчәү буенча да автоматлар куярга тиеш иде. Ләкин менә бу соңгы ковидный авырулар әз генә бу эшне туктатып тора. Шулай да закон буенча һәрбер организм бер оешма табигатькә зыян китерә торган ул җайланмаларны куярга тиеш. Иделне чистарту буенча проект бара, миңа калса, гамәлгә керде. Ләкин Иделне без ничек кенә тырышсак та, ул Иделнең генә чистартып булмаячак. Чөнки Идел битенле кичкенә елгалардан җыелган зур елга бит инде ул. Менә бу кичкенә елгаларны чистарту каралганмы безнең? Чөнки район җирләрендә, урыннарда кызганычка каршы халык та артык әйберләрен, чүп-чарны елга буена илтеп ташлауны хәзер нормага әйләндереп бара шикелле. Менә бу күренеш белән ничек көрәшергә була? Безнең Татарстанда башка төбәкләр белән чагыштырганда күп игътибар бирелә бу эшкә. Менә Татарстанның үз программасында бар сулыкларны чистарту буенча. Бу программа буенча Татарстанның бөтен районнарында яңа чистарту җайланмалары яки төзелеп бетә, яки төзелә. Кайбер районнарда әле проектта. Шуңа күрә бу су чистарту җайланмалары хәзерге вакытта минемчә бик күп өлеш кертергә тиеш суның чистаруы буенча. Идел инде үзе зур бер проблема, потому что аның заманында шул буып куелган водохранилище. Акмавы, Акмавы, менә шул нәтиҗәләргә китерә дә инде аның чираклыгы, чәчәк атуы. Бу иң зур проблема, иң зур катастрофа дип әйтергә була заманда табигатькә китерелгән. Шулай да безнең Татарстанда кабатлап әйтәм бик күп игътибар бирелә. Хәзер инде су кырыйлары, су саклау зоналарын картага куйдылар. Хәзер рейдлар, экология, министерство безнең экология, Росприроднадзор барысы да рейдлар ясап торалар. Хәзер инде бик сирәк шундый күренеш, пычрак ташу су кырыена бик сирәк. Исәп калына башлады шулай. Исәпкә дә алына бик сирәк тотабыз. Баштан элегрәк, бер 8 ел элек, ул гел авыл кешесе яләшкән бит инде, су алып китер дип, элек тиресендә су кырыена ташылар иде. Хәзер анда күренеш юк. Ләкин миңа калса, без менә бу чаралар күрү белән чаралар дип сорадым үземдә, һәм шунда ук башыма уй килде. Без күбрәк нәтиҗә белән көрәшәбез шикелле. Миңа калса, бу күренешләрнең сәбәбе белән көрәшергә кирәк. Менә шул мәктәп балаларын бу эшкә җәлеп итү. Чөнки biz мәктәп балаларын бүген тест бирергә, имтихан бирергә генә әзерлибез шикелле. Менә үзенең туган төбәгендәге җылганың каян башлануын, каян коюын, анда нәрсә ташларга ярауын, ярамавын, анда үзенең эш кертүен без бөтенләй миңа калса унутып җибәрдек шикелле. Мин Юк, сез хаклы, әлбәттә. Табигатьнең чиста булсын өчен бер-ике поколение үтәргә тиеш.
Біз балаларны башта тәрбияләп, аларны дөрес итеп яшәргә, табигатькә карашын үзгәртергә тиеш. Алар үз чиратында инде үзләренең балаларын. Менә бер-ике шулай поколение гына үткәч, без ниндидер нәтиҗәгә килеп чыгарбыз дип уйлыйм. Чөнки хәзерге вакытта ул күренеш барыгыз да күрә инде, машинадан бик гади, машинадан тәрәзәдән чыгып ташлау. Безнең кешеләр зарланырга яраталар. Менә бу су кырыенда пешерәк дип, менә монда ник җыештырмыйлар дип, менә чиновниклар алар гаепле дип. Булай караганда ул чиновник китереп ташлаган бит инде су кырыенда пешерәкне. Подъездга да ул ташламый. Шунда яшәүчеләр, минемчә, ул Мәскәүдән килеп, беркем дә ташламый аларның подъездларына, җыештырмый. Менә без еш кына хәзер таралган күренеш, менә субботникларга чыгабыз бит. Шунда ул мондагы шулда яшәүчеләр безгә карап тормый, беркем дә кушылмый. Әле ул шулай ук сез дөрес әйткәнчә, ул яны башта тәрбияләргә кирәк ул кешеләрне. Аннан соң гына инде нәрсәдер эшләргә була. Тәртип башта булырга тиеш. Тәртип башта булырга тиеш. Һәрбер кеше үзеннән башларга тиеш. Ләкин ничек дип әйтим, суның менә Казан буенча, Идел елгасы буенча барганда, безнең Казан тирәсеннән агучы суның иң теге ничек дип әйтим инде, көйләнмәгән, иң кеше өчен җайланмаган икәнлеген күрәсең. Башта предприятиеләр сорап алган иде безнең шул Идел ярларын, әйме. Хәзер инде әкрен генә ушлы, акчалы абзыйлар анда үзләренең пирсларын, үзләренең йортларын сала башладылар. Бу эш белән әлбәттә безнең президентыбыз күптән көрәшергә чакырды инде. Аңа шуны килмәгәй бер 10 ел гына бардыр инде ул ташланганга. Ләкин бүген ни хәлдә менә шу? Су буйларын бөтен кешегә дә уңайлы булсын өчен көйләү. Безнең элекке вакытта оешмаларны су кырыена салганнар, чөнки алар күбесе дә су күп кабул су кирәк. Кулланганнар һәм инде артерия дә бит ул транспорт артериясе. Ташырга да, бушатырга да чынлап та шулай. Хәзерге вакытта инде барыбер башкача, хәзер технологиялар башка, күп очракта хәзер суда кирәкми, машиналар белән күчерәләр, тимер юллары. Хәзер шуңа күрә ул оешмалар китеп бара, менә сез әйткән салу, су кырыйларын яулап алу. Ул әлбәттә 90-нчы елларда салынган йортлар күбесе. Хәзер әйтмәс идем мин, хәзер яңа йортлар салалар дип. Хәзер беренчедән су кырыйлары кадастрга бастырылды. Алай җиңел булмый. Җиңел булмый, җиңел түгел. Су кырыйлары берегә полоса дип әйтәләр инде. Ул хәзер кадастрда тора, Идел буенча, президентның кушуы буенча аларны кадастрга бастырдылар. Искеләрне инде менә аларны иштерүдән хәзер файдасы бармы, күбрәк зыяны бармы? Минемчә, ул хәзер ул салган йортларны мөмкин булганча аларның әшәкесе суга эләкмәслек итеп ясарга кирәк беренчедән. Аларны ливневка, өстән яуган суларны җыя торган җайланмалар, чистарту җайланмалары куйдырып, беренче эш итеп суларны эшләргә кирәк. Аннары инде кирнәп, чынлап та шул су кырыйларын бушатырга, бәлкем бик зыян ясый торган өйләрне, мунчалар бар бит инде, су кырыенда бөтен чистарту җайланмасыз гына суга бәреп баралар, аларны әкрен генә иштерергә, алдырырга кирәк. Искә төшерергә генә яңадан су буенда су саклау зонасы дип әйттек без, әйме? Ул ничә метр булырга тиеш? Шуннан якын килмәскә тиеш. Әйе, суның озынлыгына карап инде, 20 метр дип әйтсәм ялгышмам, чөнки бөтен уртача елгаларның озынлыгы буенча карап, безнең 20 метр ул буш булырга тиеш. Анда кыймалар да булмаска тиеш, йортлар да булмаска тиеш, машина да кергә ярамый, анда машинаны юрга ярамый. Безнең әле менә кызганычка каршы хәзер ул 20 метрны сугалыйларында ашлама кертәләр, ашламалар саклыйлар шул. Йорт салуына түгел, йортына салу түгел, менә шул күренешләр бар. Әле элеккедән калган ферма карталар дип аталар, җәйге сыерларны саклый торган урыннар. Һаман да шул суга гына, су кырыенда гына түгел, суга кертеп ясыйлар. Алар бердән әйткәнемчә бер файдага түгел, менә ул суның чәчәгә туда тагын бер сәбәп шул.
Демәк, андыйлар белән административ чаралар белән дә көрәшергә кирәк дисез инде. Син аңлатугына түгел, име? Аларны Аңлатудан узган бу очракта. Аңлатудан узган, алар ясалган, алар үзләре теләп берсе дә инде хәзер. Ул бит инде организациялар ияләшкән, алар гомер-гомергә шулай ясаганнар. Менә без шулай булырга тиеш дип уйлыйлар. Кызганычка каршы су чистара бармый, киләчәктә безнең балаларга нәрсә калдырабыз без? Әңгәмәгә өчен бик зур рәхмәт. Тамашачыларга мин болай дип әйтергә, чыннан да урамдагы чисталыгы безнең күңелебез чисталыгы булырга тиеш. Андагы начарлык та, яхшылык та безнең үзебезгә әйләнеп кайта. Исәнлектә күрешик. Рәхмәт үзегезгә. Сау булыгыз. Хөрмәтле телевизор караучылар, әле генә сез студиябез кунагы Татарстанның район-ара табигатьне саклау прокуроры Илсур Гыйльметдинов белән журналист Миңназыйм Сәфәровның әңгәмәсен тыңладыгыз.